Хөрмәтле авылдашлар, кунаклар, килгән кешеләр. Елдагы традиция буенча бүген бездә спектакль була. Комиссиягә куела торган спектакль. Телефоннарны сүндерәбез. Сөйләшеп утырмыйбыз. Кайдыр бер сәгать тирәсе барса да, ну, сәхнәләр, пәрдәләр авышу берникадәр бар, 6-7 тапкыр. Шуңа күрә ачып ябасылар була. Артистларга уңышлар теләп калабыз. Юк. Шакир абый, Шакир абый инде. Сеңлем, күпме аңлатырга була сиңа? Җибәрә алмыйм мин сине калага, җибәрә алмыйм. Рөхсәт кәгазе дә, белешмә дә бирә алмыйм. Егыйме? Нишләп? Ярамый. Партия кушмый, илнең рөхсәте юк. Аңлыйсыңмы син, юкмы шуны, ә? Аңлыйм дип. Аңласаң, бар өеңә кайт. Иртәгә ындырга эшкә чыгасың, онытма. Бар. Шакир абый, зинһар үтенечемне кире какмагыз инде. Юк, булмый. Миңа авылдан китәргә кирәк, Шакир абый, монда мине берни тотмый. Кая качасың? Кемнән качасың син авылдан? Әниең вафат булса да, әтиең, фронтовик әтиең исән бит әле. Әтиемне карарга Хәят апа бар. Хәят апа әйбәт, кешелекле кеше. Ирен сугышта, сугышта югалткан. Ул әтиемне ташламас. Ник китәсең син алдан? Күңелсезмени сиңа монда? Минем укыйсым килә, укып кеше буласым килә. Авылда да кеше булырга була. Партия карарларын бер дә белмисеңме әллә син? Хәзер ни өчен авылдан китергә атлыгып тормыйлар? Ә бәлкем кияүгә дә чыгып куярсың. Мин дә кияүгә чыгу кайгысы түгел әле. Минем укыйсым килә, врач буласым килә. Укы. Укыган кешегә почет бездә. Партия ни әле? И, көлмәгез инде, зинһар, ә. Бирегез инде шул паспорт алу өчен шул рөхсәт кәгазе миңа. Һәм җиңел генә. Мин сине җибәрә алмыйм. Җибәргә хакым да юк. Синең өчен җани закон бозасым юк, Себергә китәсем юк. Кемнәрнедер, кемнәрдер китә бит, кемнедер җибәрәсез. Ә кемне җибәргән бар әле безнең? Яле шуларның берсен исеме белән булса да атап әйт әле. Әнә теге кыштырларныкы. Кыштыр Сабирының аның ул баласы бар. Ул аларны ашатып туйдыра алмый. Өйләрендә санлы карлык. Шуңа күрә совет законы буенча ишле гаилә балаларына шәһәргә китергә рөхсәт. Мин аның малаена үзем авыл советы рәисе рөхсәт бирдем. Ә миңа? Ә сиңа юк. Син гаиләдә бер генә. Сиңа рөхсәтем юк. Шакир абый, үтенечемне кире какмагыз инде, зинһар. Сез бит, менә барысы сездән генә тора бит инде. Сез теләсәгез барысын да эшли аласыз. Көндез абый, кичен җаный. Ярар, шулай да булсын ди. Мин бу җаваплы үз өстемә алдым да ди. Ни өчен? Ни бәрабәренә? Нәрсә? Бушкамы? Ә, акча дисезме? Акча бар барын. Ну, аз, юлга җитәрлек кенә ие. Син нәрсә? Нинди акча? Син мине ришвәт ала дип беләсеңме әллә? Партиянный мин! Юк инде, юк, Шакир абый. Сез мине дөрес аңламадыгыз. Сез андый булсагыз, сезгә Ленин ордены биргән булырлар идемени инде? Юк инде, Шакир абый, үтенечемне кире какмагыз инде, зинһар. Гомер буе сезгә бурычлы булып калырмын. Бирегез инде шул үтенеч кәгазен миңа. Тор, тор, Шугурова, тор, тор. Ник бер генә юлы да юк, соң шушы читен хәлдән чыгуның, ә? Ник булмасын, бар аның юлы, бар. Нинди? Зәйнәп, чибәр син, матур. Алма кебек пешкән чагың. Миңа ни кирәк тагын? Аңламадым. Ничек? Ничек менә ничек? Бу минеке. Юк, сез нишлисез соң? Бир, ә мин сиңа рөхсәт кәгазе бирермен. О, сез нишлисез, кагылмагыз миңа. Оят бит бу, хурлык. Әй, нәрсәсе оят инде аның? Сезнең бит хатыныгыз бар. Мин бит сине хатынлыкка чакырмыйм. Мин бит кыз кеше. Бик зур нәрсә икән. Кемгә дип сакламакчы буласың ул гыйффәтлегеңне? Нәрсә, шул колак бәреләме? Юк, сез тупас, Шакир абый. Кирәкми, көлмәгез, зинһар. Алай кирәкми. Юк, җаным, мин синнән көлмим дә, көчләмим дә. Кич тә булган. Өйдәгеләр көтеп зарыкканнардыр. Бүген кич печән дә китерергә тиешләр иде. Туктале, Зәйнәп, туктале. Җәй ярат инде бер Шакир абыйның җә күңелен бер күр инде. Кагылмагыз миңа, кагылмагыз. Нишлисез соң сез? Җәй, җәй, акрын инде, ишетүләре бар. Сезнең әгәр дә шушы шушыны хатыныгыз ишетеп торса? Искә төшермә әле шуны. Яратып яшәмим мин аның белән. Миңа син кирәк. Син яшь, чибәр, матур. Оятыгыздан нишләр идегез инде? Кемдер, кемдер бар? Җил, җил, җил генә бу. Я күршеләр йөри торганнардыр. Нигез эшләргә син бар. Әй, чукынып китсен, килә. Юк, юк, юк. Җибәрегез, кагылмагыз миңа. Мин бит сине яратам, болай гына кайтарырга уйламадым. Тимәгез миңа, зинһар. Юк, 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 юк. Нәрсә юк? Сез нәрсә? Монда түгел. Ә кая? Әй, киттек түгәрәк күл янына, яксызга. Юк, анда да барырга ярамый. Нигә? Юк, ул каһәрләнгән күл. Әй, юк, барырга ышанма. Юк. Киттек әйе. Юк, шәлем, шәлем. Киттек әйе, киттек. Шәлем. Менә шушы инде ул безнең күлебез, безнең балык та. Матурмы? Ничо. Эх, син, авыл, шәһәрдән мең кабат ямьле вә хуш. Бер кеше юк урамда, нинди тын вә нинди хуш. Йә, нигә дәшмисең? Син мине шушы болотога карап торырга диеп алып килдеңме? Карама миңа алай, күз карашың әллә нинди. Нинди? Трагический. Бар да шулай ди, нишлим? Менә мин шундый авыр кеше инде, шундый булып туганмын, мөгаен. Эх, таш ничек очты, күрдеңме? Синең белән бик тә җиңел миңа, Гөлсирин. Синең белән оча күңел, шулаймы? Чынлап әйтә. Соң мин дә уйнап әйтмим бит. Рәхмәт сиңа, Гөлсирин. Син мине ялгызлыктан коткардың. Тукта әле, тукта, тукта. Мин сине коткаручы да, батыручы да түгел. Әгәр дә син минем белән болай җитди итеп сөйләшсәң, мин Нишлисең? башка егет белән җилдерәчәкмен, мотоциклда. Ә, сиңа мин түгел, мотоцикл кирәкмени? Әнә кирәк булса, алда җилдер, кабызып та бирәм. Булды, хватит. Ә бәлкем миңа суга сикерергәдер? Нигә? Суга сикерсәм, синең күңелеңне күтәреп булыр иде. Кала кызларның күңелен башкача күтәреп булмый бит инде. Давай сикер инде. Җүләр! Хватит, нишлисең? Ачуланма миңа, Гөлсирин. Эх, шушы күл буена алып килеп ялгыштым мин. Нигә? Безнең тирәдә шундый сүз йөри. Имеш, шушы күл буенда парлар кавышсалар да аерылышалар. Хе, син шуңа ышанасыңмы инде? Мин моңа ышанмас та идем. Ләкин шушы Пәриле күл буенда кавышкан парлар кавышсалар да аерылышалар. Бу статистика. Ләкин безгә синең белән бу янамый. Без бит синең белән дуслар гына. Шулай, шулай. Ярар, алайса киттек. Кая? Авылга күңел ачырга. Ә монда? Монда ярамый, бу күңел ача торган җир түгел. Ә кая соң ул күңел ача торган җир? Бүген кич клуб бакчасында яшьләр җыела, шунда барырбыз, окей? Окей, киттек. Киттек алайса. Киттек. Әй, авыл, һаман шул. Капкан аркылы чыгарга гына торасың, кемнеңне тикшерергә генә торалар. Кая барган, ник барган, ник кайткан. Сорау арты сорау яудырырга гына торалар. Хәят апа, кызым җаным. Эй, кызым җаным, кайтканга. Эй, Хәят апа, ирен алмадым инде сиңа әнкәй дип әйтергә. Агач тел инде мин, агач тел. Зыян юк, зыян юк, кызым. Әнкәй, син нишләп мин апаткан конфет печеньеләр белән бер дә авыз итмисең, бер дә чәй эчмисең? Эчәбез, күршеләр белән. Шулаймы? Ярар. Эй, кызым, моның хәтле расхутланмаска иде. Бик күп тә булган инде бу. Кызым, хәзер бәрәңге бәлеше пешерербез. Атаң мәрхүм бик ярата иде бәрәңге бәлешен. Кызым, мәйтәм, базга төшеп бәрәңге алып киләсеңме әллә? Юк, әнкәй, анда бака күп куркам мин бакадан. Юк, төшмим. Бакадан куркалар димени? Юк, юк. Бакалы булган җирдә су да чиста була диләр. Ни генә әйтсәң дә төшмим, куркам. Ярар, ярар, кызым, борчылма, үзем төшәрмен. Әй, әткәй, әткәй. Гафу ит инде. Мин бит сине күмәргә дә кайта алмадым. Гафу ит мине. Син? Мин керергә йөри торгандыр бит. Кергәнсең бит инде. Алло, болай төксе итеп каршы алсын дип уйламаган идем. Ә ничек мин сине колач җәеп каршы алырга тиеш идеммени? Зәйнәп, мин сине урамда бер күрүдә үк таныдым. Син бер дә үзгәрмәгәнсең. Һаман да шулай чибәр, төз. Монда минем чибәрлегемә дип сокланырга килдең инде. Юк, билгеле. Ансы да бар инде. Мин синең белән сөйләшергә дип килгән идем. Юк, минем синең белән сөйләшәсем килми. Шулаймыни? Озакка кайттыңмы? Озакка. Шулаймы? Ләкин сине күрергә дип кайтмадым. Хәят апа нигез тарала дип хат язган иде. Ул чакырып кайтаргач, кайтмыйча булдыра алмадым. Минемчә бик яхшы гамәл. Бер иркенләп сөйләшеп утырырбыз, хатирәләр яңартып. Иркенләп сөйләшеп утыра кайткан дип уйлыйсың инде синең белән. Сыйларга коньягым да юк, яхшылыкларның өчен мөгәр ишләп кайтмадым. Зәйнәп, ни бит әле? Юк, кирәкми. Миңа шау-шу кирәкми. Мин ял итәргә кайттым, Шакир абый. Соң, нәкъ өстенә бастың, миңа да шау-шу кирәкми. Ишеткәнсеңдер, мин быел көз пенсиягә китәргә җыенам. Котылам, Аллага шөкер, шушы рәислектән. Мине бик зурлап озатырга торалар. Суверенный Татарстанның почет грамотасын бирергә торалар. Әле Рәсәйнең каракчы да күкрәккә кунырга мөмкин. Бик зур-зур хезмәтләрем өчен. Ә ул каракош шау-шу гауганы яратмый, ай-һай яратмый. Миңа тыныч кына, матур гына пенсиягә китәргә кирәк. Китсен, чык, миннән рөхсәт. Кем белә бит, кем белә алдагысын. Шулай да җылы сүзләрең өчен рәхмәт. Бар әйе, бар. Э, яхшылыкларың өчен рәхмәт әйт тә, ана ишек ачык, орден медальләрең өчен күкрәгеңне киңәйтә тор. Бар әйе, бар, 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 бар. Туктале, Зәйнәб, мин бит сине 25 ел буе күрмәдем. Уйлап кара, 25 ел буе! Әле кайтмаган булсам, 125 ел да күрмәгән булыр идем. Гомер уза, үткәнгә кире кайтып булмый. Үткәнне сүтүдән ни мәгънә? Синең алда гаебем бик зур инде минем, бик зур. Кичерә алсаң, кичерерсең. Тик мин генә гаепле идемме соң ул вакытта? Заманасы шундый иде аның, әшәке, кабахәт заман. Юк, заманага гына сылтарга ярамый. Мин бүгенге заман белән үткән заман арасында бернинди дә аерма күрмим. Каршымда шул ук Шакир әфәнде. О, сөйләшергә өйрәнгәнсең. Ә нәрсә үзгәрде? Шул ук принциплар, шул ук мескенлеккә ярышу. Мин үткән заманны яклаучы да, гафу итүче дә түгелмен. Шәп! Сине укырга җибәреп, мин бик дөрес эшләгәнмен. Тик яхшы гамәлләр тиз онытыла шул ул. Мин сине, Зәйнәп, укырга җибәреп бик дөрес эшләдем. Бик дөрес эшләдем. Сиңа сыенасым килә. Кагылмагыз миңа! Бария, күземнән югалыгыз. Ярар, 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 шаулама. Юк, сөйләшеп тә булмады инде. Хәерле иртә. Исәнмесез? Исәнме? Эй, мам, ашыйсы килә. Кызым. Ни бар ашарга? Әстәгъфирулла. Ну чё, мам? Әй, кызым балакай, әй, Аллам. Мам, это ул, ә? Кеше? Конкурент кеше икән ул. Кеше кем булса барып түгелмени инде. Ой, дошсарга да ярамый. Кызым. Ну чё, мам? Ошыймы сиңа авылда? Ошый. Эх, син авыл, шәһәрдә мең кабат ямьле вә хуш. Бер кеше урамда нинди тын, нинди хуш. Кызым, төне буе кая йөрдең? Нишләп өйдә кунмадың син? Соң мин шинникта йокладым. Анда түбәнең буеннан буена каен себеркесе элгәннәр. Эх, аның исләре башларны әйләндерә, кыскасы, бернинди дезодорант та кирәк түгел. Күрәм, башың әйләнгән синең. Әй, тагын да әйләнеп китмәсен. Бүген урамда кунмыйсың. Нигә? Кичә төнге өчтә генә кайттым. Каян белдең? Капкадан кергәнеңне күрдем. Ну вот опять, мам, я же не ребенок, миңа уже 25 яшь. Әй, балам, син миңа бит илледә дә бала булып калачаксың. Менә минем яшькә җит әле, кияүгә чыгарсың, балаларың булыр, аннары барысын да үзең аңларсың, балам. Кая булдың соң? Соң, мам, вот опять контроль инде. Калада контроль, дачада контроль, инде авылда да контрольме? Когда это закончится ни себе, ни людям? Кая булдың дим? Без авылда идек, клубта күңел ачтык. Төне буемы? Кем белән таныштың инде? Әй, бар инде берәү арттан йөри. Исеме бардыр бит инде. Белмим, белергә дә теләмим. Мин бит шаярам гына. Кызым, син алай шаярып ут чыгара күрмә. Авыл егетләре алар кала кызларына бик тиз гашыйк булалар. Безнең авылда кызлар әз. Миңа просто кызык аның белән. Ул мине катает, ә мин просто шаярам. Кызым, исеме бардыр бит инде. Соң бар инде, бар. Авыл егете дисең инде. Кем баласы икәнен дә белмисең. Белмим, белергә дә теләмим. Мин бит аңа кияүгә чыгарга җыенмыйм. Ну, исем бардыр бит инде, кызым. Бар. Ничек? Рамазан. Рамазан? Ничә яшьтә? Белмим, миннән олырак бугай инде. Ну, нәрсәгә инде ул сиңа, мам, ә? Кем баласы икәнен дә белмисең, ләкин син бүген үк бел. Ярар, мам, белермен, ярар. Бүген үк белеп кайт. Ярар. Кара әле бу дәү әни, кая йөри икән соң? Баздан бәрәңге алам дип кенә чыгып киткән иде. Бар әле, кызым, бар. Карап кер әле, бар. Ул бу булып алмасын дәү әниеңә. Бар, кызым, бар. Ярар, барам, барам. Бар инде, кызым, бар. Барам бит инде. Нигә керде бу Шакир? Нәрсә кирәк иде аңа? Рәхмәт апа, җаным бәгырем, нәрсә булды, нәрсә булды? Нәрсә булды? Кызым, шул ат без атны күпме капкадан кертергә маташтым. Кермәде капкадан. Хәзер генә аңладым аның нигә кермәгәнен. Ат бит бәрәңге ашамый. Ат бит солы ашый. И, картлык диген инде. Шуны да онытканмын. Ат бит бәрәңге ашамый, ат бит солы ашый. Кызым, мин бит сине юкка гына чакырып кайтармадым. Солы алып кайтырга кирәк. Кызым, Хәзер әнкәй, әнкәй үзем җыям. Утыр, утыр. Хәзер үзем җыям, я? Бәрәңге кабыгын идәнгә ташлама. Ярар, әнкәй, ярар. Чиләгенә салырга кирәк. Сарыклар яратып ашыйлар аны. Аның сарыклары нәрсәгә инде сиңа? Карарга сәламәтлең дә юк хәзер. Эй, кызым, авыл сарыксыз була алмый ул. Авылда сарыкта сорамасаң, бәрәңгене кемгә ашатырсың? Менә, син дә кайттың, син дә булышырсың. Әнкәй, мин монда булганда билгеле булышырмын. Ә мин киткәч сиңа кем булышыр? Шушылар булыр. Әнкәй, эй, Хәят, кара әле, сез Рамазан атлы егетне беләсеңме ул? Рамазаннар күп бездә, кайсын әйтәсең? Белмим дә инде, теге Шакир малае ни атлы ул? Кайсы Шакир ул? Теге Силсәвит Шакир инде. Теге бер Шакирымы? Шир Абрадович Ричтова? Таптың искә алыр кеше мөрттә. Бер вакытны шулай сарыкларым иген кырына кергән диеп, күтәрә алмасып штраф суктырды ул миңа, кал алып киткереп кан эчкеч. Кайчан су алып кайтасың? Кызым, кайтасың әле? Синең арттан чыгарып җибәргән идем, әнкәй, очрашмадыгыз менә? Юк, шулаймыни? Әйе. Хәзер мин аны солы эзләргә җибәрим әле. Үзем күптән бәрәңге бакчасына чыккан юк. Корт җыярга чыгыйм әле. Ашап бетерә торгандыр бәрәңгене корт тәресе. Бәлки чыгып йөрмәссең, әй, ятып кына торырсың. Әй, безгә керәсе вот бәрәңге, әй, конфет ашамый бит. Хәят апа алышына башлаган, алышына. Тагын син. Әйе, мин Зәйнәп, тик ни бит әле. Нәрсә булды инде тагын? Ул минем кызыммы? Юк, монда синең кызың юк. Аны күрергә менә монда нәрсәдер өзелгәндәй булды. Ул безнең татлы кичебездән җиңүчеме? Ник дәшмисең? Димәк, дөрес. Ә бала туу турында ни хәбәр итмәдең? Кирәк идеме сиңа андый хәбәр? Сөенгән булыр идең микән? Ул вакытта бит уйнаштан балаң бар икәнне белсәләр, эшеңнән генә түгел, рисә итеп авылыңнан ук куалар иде. Рәхмәт әйт инде кешегә белдертмәгәнгә. Рәхмәт. Берүзеңә генә бала үстерү кыен булгандыр инде. Ә кая барасың? Иргә дә чыкмадыңмы? Юк, чыкмадым. Сораучылар булгандыр бит. Булды сораучылар. Тик аларның берсенә дә минем балам кирәк булмады. Аларга мин кирәк булдым, мин! Синең мине күралмаска хакың бар. Тик мин ул вакытта сине яратып, без бит, яратышып, без бит. Кит әле, нинди ярату ди булсын ди анда, нәрсә сөйлисең син? Дөресен сөйлим. Мин бит сиңа ярсыттың гына гашыйк булып йөрдем. Ну, теләсәм дә хатынына, мин бит өйләнгән кеше, теләсәм дә хатынны аера алмадым. Әхлаксызда гаепләп мине эштән бушатулар бар иде. Ә ярату менә монда, менә монда иде ул. Булды. Күпме комедия куярга була? Кемгә кирәк синең бу буш сүзләрең? Кемгә? Миңа кирәк. Мин кайчандыр булса дөресен сөйләргә тиеш идем бит инде. Нигә көләсең? Мин синең белән кушылырга риза. Балалар үсеп җиткәннәр, хәзер аерылышу җиңел. Калага китәбез дә барабыз. Акча күп. Син бит үзең дә аңламыйсың нәрсә сөйләгәнеңне. Нинди китү ди ул, нинди тору? Мин бит сине күрә алмыйм. Мин бит баланың атасы. Юк! Ул синең балаң түгел. Син аның атасы түгел. Хәзер үк чыгып кит күз алдымнан. Тиз. Ярар, ярар. Тик сиңа бер үтенечем бар. Аның минеке икәнен алдаша белмәсеннәр иде, ә? Белмәсләр, белмәсләр, бар, әй, бар, бар, иркенләп, пенсияңә чык, бар, әй, бар, бар, бар. Ни пычагыма дип кайткан инде ул монда, ни пычагыма дип. Исәнмесез, Тамыркат. Исәнме. Кызым. Мам. Ә кем ул, ә? Кем ул? Дискотека. Ну, Гөлсирин, син нәрсә инде? Күпме акыртырга була матайны? Син ишетмисең дә. Әйдә киттек тизрәк. Кая? Яксызга, үрдәк атырга яисә куян. Кичә сөйләштек бит инде. Ә нигә үрдәк? Соң куян атарбыз. Алар фар яктысына бик әйбәт килә. Юк, кызганам мин аларны. Кирәк түгел. Һавага атарбыз. Телисеңме, мылтыктан атырга өйрәтәм. Юк, бармыйм. Әни дә рөхсәт итми. Әйдә инде. Син бит инде бала-чага түгел, әниеңнән рөхсәт сорарга. Юк, булмый. Телисеңме? Мин сине матайда йөртергә өйрәтәм. Правда? Әйе. Да, это круто. Киттек алайса. Тукта, тукта, әнигә әйтмичә барыбер китергә ярамый. Әйдә икәү әйтик, аның синең белән дә бик танышасы килгән иде. Юк инде, үзең генә әйт. Тукта әле, мам! Мам! Нәрсә, нәрсә, кызым? Минем матайда йөртергә өйрәнәсем килә. Килә бит син. Исәнмесез? Исәнме? Без хәзер кайтабыз, мөмкиндер бит? Син кем малае? Мин? Әй, син, син. Шакир малае. Нинди Шакир ул? Була Шакирмы? Тукта әле, бу нинди сорау алу әле бу? Юк, бу миңа ошамый. Ярый, сау булып торыгыз. Мам, ну син бигрәк инде, ә? Мин синең белән Кызым, бер кая да бармыйсың. Барам. Бармыйсың. Соңыннан Кызым, Рамазан. безгә аңлашырга кирәк. Бу шул Шакир малае. Кызым, нишлисең син, балам? Таныдыңмы? Махруза апа, исәнмесез? Сез безгәме? Сиңа әтисендә күмергә кайтмаган кешенең хәзер генә өйгә кайткан беләсем килә. 25 елдан соң авылга кайтуың бик сәер тоела. Җәйге ялга кайттым. Хәят апа нигез тарала дип чакырып кайтарды. Зәйнәп, мин авыл хатыны. Шәһәр хатыннары кебек нечкә итеп сөйләшергә өйрәнмәгән. Мин турыдан бәрәм. Син безнең тормышны җимерергә кайткан. Мин сезнең тормышны? Ие, безнең Шакир белән безнең тормышны җимерергә кайткансың. Сезнең тормышыгызда минем ни катнашым бар инде? Уйнама, Зәйнәп, мин барысын да беләм. Нәрсә беләсез? Йә, ник дәшмисез? Теге вакытта сельсоветта сез чөкердәшеп утырганда, мин барысын да күреп, ишетеп тордым. Сез? Сез барысын да беләсез? Ие, бәхетсезлеккә каршы, белмәгән, күрмәгән булсам, хәерлерәк булган булыр иде дә шул. Ә Шакир? Шакир сез белгәнне беләме? Юк, тавыш куптармадым. Ә кая барасың? Кулда балалар. Кайгымны эчемә җыеп, гомер буе яшәдем. Шул гомер эчендә түккән күз яшьләремне бер үзем генә беләм. Ул төнне печән өелмичә калды. Улым Рамазан печән өстеннән егылып төшеп, башын имгәтте. Сәер булып үсте, сүз күтәрми, бик нык кызып китә. Мин гаепле инде. Ә син ничек уйлыйсың? Ә Маһруза апа, ә сез нишләп гаепне бер миннән генә эзлисез? Ирегездән дә эзләгез. Алай икән. Мин бит үзем дә кәгазь корбаны гына. Әйе, авылдан китүнең башка юлын тапмадың инде син. Әгәр дә син ул юлга басмаган булсаң, ул сине бернишләтә дә алмаган булыр иде. Ирләрне кемнәр аздыра? Ирләрне синең кебекләр аздыра. Юк, җитте! Минем сезнең алда акланып утырырга җыенмыйм. Хушыгыз. Тукта, ашыкма, әйт. Шакир синең янга ник килде? Ник дәштеңме син? Менә хикмәт нәрсәдә икән. Юк, чакырмадым. Үзе килде. Куркып килгән, аның бит хәзер пенсиягә чыгасы бар, тыныч кына. Маһруза апа, карагыз әле, безгә үткәннәрдә казынуда мәгънә юк. Безгә бүгенге көнне уйларга кирәк. Безнең бит балалар танышып, дуслашып та өлгергәннәр. Менә нәрсә турында уйларга кирәк безгә. Ой, кай арада танышып өлгергәннәр. Монысына түздем, Маһруза, калганына ничек түзәрсең? Курыкма. Нәрсә ул? Тәкәрлек, ялгызлык кышы. Аларны юк итсәм, бәлкем кешеләр ялгызлыктан качып котыла алырлар иде. Ә ничек юк итәсең аларны? Атырга, атабыз. Файдасыз. Ялгызлыктан барыбер качып котылып булмый. Ялгызлык ул менә монда, җанда. Тәкәллек ул мин, Гөлсирин, мин. Шул кошка төбәп атканда, әйтерсең лә үземә аткан кебек булам. Куркам мин ул коштан. Нигә шулкадәр өзгәләнә ул? Әнә берсе, әнә тегесе. Әллә парын эзли микән? Мөгаен, шулайдыр. Рамазан. Әү. Ә син нигә өйләнмәгән? Хи. Мин ике тапкыр өйләнеп карадым инде. Беренчесен күрше авылдан чанага салып урлап алып кайттык. Чанага салуны урлау диләрмени? Урлау дип әйтсәк, дөрес тә булмас. Кыз үзе риза иде. Тик әти-әни генә каршы килде. Безнең гаиләгә бара торган кыз түгел, дип башымны ашадылар. Кире кайтарып куерга туры килде. Икенчесе, икенчесен каладан алып кайттык. Кала, авыл кызы иде үзе. Ләкин влач ансын да сөймәде. Безнең гаиләгә бара торган кыз түгел, диде. Никахсыз гына авылда йорт алып та торып карады, аннан да куып җибәрде. Шуннан калага киттек. Мин ул вакытта укый гына идем. Әти-әни ярдәменнән башка калада торып булмый бит. Шуннан хушлашырга туры килде. Алар димләгән кызларны ошатмадым. Яратмыйча ничек өйләнәсең? Инде менә өченче тапкырда да булып чыкмаса, я кит моннан, я үз-үзеңә кул сал. Бүтән чара юк. Җүләр, тәүбә диген! Рамазан, Әү. мин куркам. Гөлсирин, мин яныңда. Анда кемдер бар ахры. Аха, Шәүлә, тагын килдеңме? Кем? Кара Шәүлә. Нишлисең? Кем ул? Ул монда бик еш килә. Ул минем арттан йөри, минем үлемемне тели. Курыкма, без бергә булганда ул безгә тимәс. Әнә, күрәсеңме? Ул инде юк. Ул Ул инде югалды. Шулай да мин куркам, Рамазан. Курыкма, яныңда мин бар, бәгърем. Төнге ай нурында, якты күл ярында, яктык без яшьлегенең учагын. Син минем бердәнбер, мин синең бердәнбер, кил ачып, кил ачып кочалым. Тәкәрлек, алсу гүзәллек, бер канат очарга, күкләрне кочарга, юк чамам түзәрлек, бер канат очарга, күкләрне кочарга, кочарга. Дөньяны учакта, мин сине кочакта, кал бәгърем, кал мәңге югалма. Бәгәрлек тавышы, ул йөрәк сагышы, син мине һич ташлап югалтма. Тәкәрлек, тавышың үзе гүзәллек, бер канат очарга, күкләрне кочарга, юк чамам түзәрлек, бер канат очарга, күкләрне кочарга, кочарга. Гөлләрем тагында, язмышлар ярында, ишеттем тәкәрлек тавышын. Кызым! Кызым! Гөлсирин! Нәрсә, кызым, онытасыңмы? Көтә? Көтмә, алар без, без булган күл буенда. Ничек? Машинага утырып барсам, алар шунда күл буенда. Ә нишләп алып кайтмадың? Бик яхшы барган идем барганында. Күрдем дә, сыгылдым да төштем. Алар бер-берсен яраталар кебек. Юк, юк, аларга бер-берсен яратырга ярамый. Алар бит абый белән сеңел. Аларда бер кан ага, алар бер-берсе белән яратырга, очрашырга тиеш түгелләр. Шәрик. Ай, һай, төртелдек. Төртелдек нишләргә? Мин беләм нишләргә кирәк икән. Безгә тиз арада җыенып авылдан китәргә кирәк. Мөмкин кадәр тизрәк. Соңгарак калмадык микән? Соңгарак! Алдарак китәсе булган, алдарак! Ярар. Синең кызың, минем кызым шәһәрдә тора, синең улың авылда. Киткәч, аергач, бер-берсен тиз онытырлар әле. Кыз онытыр да онытырым. Ә минеке, улым дип дәшәсем дә килми шунага. Артыннан ук бастырып барып җитәр. Дивана бит ул, натуральный дивана. Акламады өметемне, акламады. Укыттым, кеше булыр дидем. Юк, йөри әни шунда шар диде. Дөньясы дөрес түгел имеш, дөньясы. Дөнья һаман да шул инде ул. Ул үзе шундый. Өйләнеп башкара алмагач, асылынырга йөрде. Дивана. Ә бәлки өйләнешәбез дисәләр, аларга абый белән сеңел икәнен әйтмибез дә, бара тоттырмыйбыз. Син нәрсә сөйләгәнеңне үзең ишетәсеңме соң, ә? Бу бит кан алыштырмау дигән сүз, нәсел корыту. Бу безне зур фаҗигагә илтә. Фаҗига, фаҗига имеш. Ана нинди фаҗига алып киләләр безгә? Бәла башы бездә бит. Шул булган беткән вакыт ул түгел. Син өйдә үзең генә бит. Хәят апа авырып ята түр якта. Ник? Кил монда. Бу серне беркемгә дә белгертергә ярамый. Мәхрүзәгә әйтергә ярамый, ишеттеңме? Мәхрүзә белергә тиеш түгел. Ярар, ярар. Минем хатын синең аңа килмәгәндер ич? Килдеме? Килде. Син чакырып китердеңме? Юк, үзе килде. Соң? Ул барысын да белә. Белә? Әйе. Син, син әйттеңме? Син югайга син әйттеңме? Акылыңны! Син, син шуның өчен кайткан, безнең тормышны җибәрер өчен кайткан. Ах ты су! Алып кына кара башымны жарам хәзер. Ярар, ярар, бетте. Тыңла. Мин хатыныңа бер сүз әйтмәдем. Ул барысын да үзе белә. Каян ничек? Теге юлы син сәвиттә барын да күреп ишетеп торган. Менә Махруза. Менә бу ичмасам хатын. Ничек түзгән дәшмичә? Ә бала турында беләме? Юк, ансын белми бугай. Менә монысы әйбәт. Бала турында белмәве бик әйбәт. Әгәр дә белсә, очачак монда башлар, очачак. Эх, нимә дип кызыктым мин, ә? Синең яшьлегеңә, чибәр төз буеңа кызыгып. Җилкәңдәге ак шәлең харап итте мине. Ак шәлең! Теге вакытта кая югалды ул ак шәл? Кая югалды ул, ә? Кая югалды? Җир җимертеп эзләдем, таба алмадым. Менә минем кулда ул, мә, алыгыз. Махруза, син? 25 ел буе ятты сандыкта. Алыгыз татлы хисләрегезнең хатирәсен. Махруза! Кирәкми, кирәкми миңа синең аклануың. Мә, ал, Зәйнәб, бу шәл тагын синеке булды. Мин андый хатирәләргә мохтаҗ түгелмен. Юк инде, аны читкә ташлап кына аңардан котылып булмый. Күңел әнҗүен, йөрәк ярсуын. Ә кемне гаепләргә? Шакир синеме? Зәйнәб синеме? Бәлкем башка берәүнедер. Ә кемне гаепләргә? Белмим. Әллә дөньясы гаепле микән? Белмим. Кемне гаепләргә дә белмичә, сезнең каршыгызда басып торам. Мин, мин генә гаепле барсына да. Шуннан нәрсә, кемгә җиңел? Аның бүгенгесе хәтәррәк. Безнең дивана аның кызына гашыйк булган. Әгәр дә өйләнешәбез дисәләр, нишлибез? Улым өйләнәм дисә, мин риза. Нәрсә сөйлисең син? Синең белән зина кылган хатын белән дуслашасым, туганлашасым килмәсә дә, мин улым хакына ризамын. Мин каршы, мин. Мин сезнең түгел, сезнең белән туганлашырга каршымын. Ә мин каршы түгел. Я Ходаем. Нәрсәгә миңа бу җәзалар, нәрсәгә? Нинди гөнаһың? Билгеле инде нинди гөнаһың. Сез миннән тагын нидер яшерәсез. Я ник дәшмисез? Әйтегез! Әйтегез! Ой, Аллаһым, нинди тавыш икән дип чыксам, сез икәнсез дә. 25 елдан артык очрашмый торгачтын, шулай сүзләрегез күбрәк җыелгандыр шул. Тукта булмаса, табын корыйк, капкалап, сөйләшеп утырырсыз. Менә Зәйнәб алып кайткан алмалар бар иде. Каядыр чолан почмак якка куйган идем, алып чыгыйм әле шуларны. Ни генә юк инде. Хәят апа, без сөйләшеп бетергән идек инде. Э, рәхмәт, Хәят тәтәй. Эй, рәхмәтен соңыннан әйтерсез, балалар. Туктале. Ник ташлап йөрисез моны? Ай, Аллам. Әрәм-шәрәм итүе. Хәят апа бик каты авырый. Бу хәлләрдә аны авылда ни хәлләр үзен генә калдырып китим. Бер генә якын туганы да юк ичмасам. Ни хәлләр калдырып китим. Махруза, әйдә кайтыйк. Син мине күрәмисеңдер инде. Сорама, Шакир, әрнетмә йөрәгемне. Син болай да мине бик нык рәнҗеттең. Ә мин ниш, миңа нишләргә? Тик син минем ирем, ә мин сине бит кичерергә тиешмен. Кичерә алсаң, кичер инде. Ә әлегә кадәр кузгалтканың булдымы? Бусы безнең арада гына калсын иде. Ой, Кайттыңмы? Кер. Кемнәр болар? Таныш бул. Рамазанның әтисе Шакир, әнисе Махруза. Исәнмесез. Әни, берни дә булмагандыр бит? Булды. Кызымны алып киттең дә, төне буе керфек какмыйча көтеп утырдым. Ачуланмагыз инде. Вакытның узганын сизми дә калганбыз. Мам, ачуланма инде. Ни булды инде бу? Нәрсә? Тагын өйләнәм дип йөрисеңме? Күпме тукыдым мин сезгә? Әйе. Без Гөлсирин белән бер-беребезне яратабыз. Кыскасы, мин сездән кызыгызның кулын сорар идем. Кызым Гөлсирин, син аңа кияүгә чыгарга ризамы? Сез безне җиңелдән купкан дип уйламагыз. Без инде тормыш корыр яшьтә. Нигә дәшмисез? Әткәй, бәлкем туйны авылда гына уздырырбыз? Сельсоветта расходы да әз булыр иде. Акыллы баш! Әнкәй, син каршы түгелме? Юк, улым, мин риза. Ә нәрсә комачаулыйсың? Берни дә аңламыйм. Ә мин аңлый башладым булса кирәк. Синең фамилияң ничек әле? Нәрсәгә соң инде ансы тагын? Әйттем бит инде, Мәрданов. Ә минем Мәрданова. Булса соң. Безгә синең белән кавышу насыйп булмас, Рамазан. Нигә? Әллә кире уйладыңмы? Юк, сәбәбе башка. Без синең белән бер туганнар. Синең дә, минем дә әтием бер кеше. Менә шушы кеше ул, Шакир. Ой, Ходаем, сизенгән идемне, сизенгән идем. Я Раббым, Ходаем, нәрсә эшләдек без синең алда, шул кадәр газапларга? Нинди гаебебез бар, я Раббым, бу Ходаем? Дөресме бу, Зәйнәб апа? Дөрес, Рамазан. Гөлсириннең дә әтисе Шакир. Менә шулай, Рамазан. Җаный дип йөрисең, абый булып чыга. Абый дип йөрисең, җаный булып чыга бу прагматик заманда. Таныш булыйк. Юк, мин моңа ышанмыйм. Болай ярамый, тавыш күтәрмә. Мин билгеле төшә. Без Гөлсирин белән абый белән сеңел түгел, без аның белән егет белән кыз. Без бер-беребезне яратабыз, бетте. Кычкырма, әниемнең йөрәге тотты. Яратам, яратам, бетте. имеш. Яратсаң гына бар урамга чык та кычкыр, бар, бар. Гөлсирин, син ышанма бу кешегә. Ул гомере буе шул булды. Бер төрле сөйләде, икенчесен эшләде. Әйдә, китик моннан. Юк, Рамазан, дөреслек безнең якта түгел. Нинди дөреслек? Без синең белән абый белән сеңел. Безгә гөнаһ эшләргә кирәкми. Аларның гөнаһлары безгә җитәрлек. Нидер өзелде. Улым, Рамазан, тукта, тукта. Шакир бар, ул бу булмасын, бар, чык. Син, син генә гаепле моңарга, син генә гаепле. Кызым. Мам, ашысы килә. Ни бар? Кызым, нәрсә булды сиңа? Ниһаять, мин дә әтине күрдем. Ә син аны бу дөнья кешесе түгел дигән идең. Кызым, җыен. Безгә авылдан китәргә кирәк. Юк, мин Кызым, җыен. Юк, мин китә алмыйм. Нигә? Мин абыемны бу халәттә ташлап калдыра алмыйм. Кызым, син бит аның әлегә хәтле барлыгын да белмәдең. Хәзер нәрсәгә ул сиңа? Соң мин бит аны яратам. Юк, юк, яраттым. Миңа шундый читен, мам. Әй, балам, балам. Кызым, сөйлә дөресен. Сезнең алда арада берәр нәрсә булдымы? О чем ты, мам? Күл буенда нишләдегез, балам? Син бигрәк инде. Кызым, сөйлә дөресен, яшермә миннән. Син барысын да сөйләгәч, мин дә сөйләрмен. Кызым, аңардан бала табарга ярамый. Бер каннан тапкан бала гарип була, балам. Син үзеңнең нәрсә сөйләгәнеңне ишетмисең. Хуш, мин киттем. Хәят апа, син кая? Капка төбенә ат килгән. Нинди ат? Җәйләүдән кайткан кертергә кирәк. Аны син кертергә тиешме инде? Эй, бөтен ир-ат эше бер үземә калды. Атаң мәрхүм сиңа бик күп өметләр баглаган иде, кызым. Атаңның өметен акламадың. Таратасың нигезне, туздырасың. Әйе. Гаепне бер миннән генә эзләгез. Мин гаепле. Бәлки бөтенесенә дә син гаепледер, әнкәй, ә? Нигә дип чакырып кайтардың мине бу авылга, нигә? Нигез тарала имеш. Таралсын! Нимә ул нигез? Таралган нигез таралырга тиештер инде. Юк, барысына да син гаепле. Әгәр дә син әтиемә кияүгә чыкмаган булсаң, миңа авылдан китәргә туры килмәгән булыр иде. Шул властьның астына ятарга туры килмәгән булыр иде. Син, син гаепле барысына да. Ух, әнкәй, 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 гафу ит, әнкәй. Катырак әйттем ахыры, әнкәй, гафу ит. Кызым, мин бит сине сагындым. Синнән башка минем бер кемем дә юк бит. Кызым, яратам бит мин сине. Ташламам, Ташлама мине, ташлама. ташламам, әнкәй, мин сине беркайчан да ташламам. Баба, әнкәй, кулларың салкын. Синең кулларыңа җылы кирәк, җылы. Эй, әнкәй бәгърем. Без синең белән бит япа ялгызлар. Без синең белән икебез дә ялгызлар. Килдеңме? Килде. Нигә килде? Үзең чакырдың. Шуңа килде. Шатлан, сөен. Йөрәгем батып, күңелем сынып. Син җиңдең инде. Хәзер мин синең карамакта. Теләсәң нишлә. Мин бу көнне бик озак көттем. Ниһаять, син минеке. Күпме качып йөрсәм дә, качып котылып булмады синнән. Мә инде, ал җанымны, ал. Юк, мин сиңа болай гына бирелмәм. Рамазан! Син үзең килдеңме? Әллә җибәрделәрме? Нигә ул сиңа? Тәкәллек атам. Абый, Рамазан, зинһар кайтыйк авылга. Юк, кит Гөлсири, кит. Син кая барасың, Рамазан? Яр кырыенда гына тәкәллек атып булмый. Эчкәрәк керергә кирәк. Рамазан, абыем, сөеклем, кайтыйк авылга, кирәкми. Зинһар, ярдәм итегез! Тагын килдеңме, кара шәүлә? Кит юлымнан, кит! Улым, бу бит минем әтиең. Улым, Рамазан, ул бит синең әтиең. Улым, чык судан. Хур итмә, чык судан. Тидерә алмасам хур булырмын, тидер, тидермәсәм юк. Улым, сөйләшик бер үзгәршә. Кичер мине, әткәй. Синең ышанычыңны аклый алмадым. Синең законнарың буенча яши алмадым. Синең гөнаһларыңны үз каным белән жуам, үз каным белән. Рамазан, абыем, сөеклем кирәкми, мин бит сине яратам. Соң инде сөеклем. Әнкәй, бәхил бул. Улым, улым, Китегез! Якын килмәгез аңа! Сез харап итүчеләр! Тимәгез аңа! Ул минем абыем! Сөекле абыем! Юк. Ул инде хәзер беркемнеке дә түгел. Юк. Ул очар кош, ул текәрлек, ул юк. Аның җыры гына калды. Җыры. Хөрмәтле тамашачылар, безнең бүген Хөрмәтле тамашачылар, безнең бүген Идел йорт фестивале ахырына якынлашты. Без аны тәмамладык, бу театр фестивален. Безнең артистларыбызга рәхмәт әйтик. Күпме артта репетиция калды. безнең студентлар, рәхмәт аларга, барысына да тырышканнар өчен. Сезгә игътибар өчен, карап тор, утыруыгыз өчен рәхмәт. Кадерле авылдашлар, сез бүген Хәбир Ибраһимның Ялгыз тәкәрлек мелодрамасын карап үттегез. Рольләрне башкардылар. Шакир, Рәүф Йосыпов. Аның хатыны Махруза Рузалия Сафина. Аларның уллары Рамазан Инсаф Вәлиев. Рамазанның сөйгән кызы, сеңлесе булып чыга инде Язилә Габидуллина. Гөлсириннең әнисе Зәйнәп Гөлназ Габидуллина. Зәйнәпнең үги әнисе Тәнзилә Абдулхаева. Шәүлә ролендә Ринат Закиров.